Достар, сәлем. Без бүген Уранга барабыз. Уран? Улайһа скафандраларга кәрәк. Назгөл, без Уран башкортларына кунакка барабыз. Уранда ла башкорттар яшәйме? Назгөл, Шулаймы? Минәдер болай? Осток, Уранга. Әйюк, Уран ыруына! Нурбостан сәяхәте яңа авылга юл тотты. Бөтә дөнья башкортлары корылтайы бында Уран ыруы йыйынын үткәрә. Байрам яңа авыл калаһында үтте. Өлкәндәр 7 һөйләшеү корды, фикер алышты. Ә бит тамырдар балалар янына ашыктык. Туйгансы уйнарга, аралашырга, гаилә менән фотога төшергә. Уран ыруы әлеге вакытта яңа районда күбеһе яшәйдер. Аларның ханы 20 мең кешенән артмайдыр ул. Ләкин бәләкәй ыру булуы карамастан, уның тарихы бик бай. Уран ыруының башлангысы 8-нче, 9-нче буаттардан башлана. Ул башкорт ыруларының иң борындарынан дип санала. 17-нче, 18-нче буаттарда Уран ыруының биләмәләре хатта Каманың теге яр буена сыккандар, ягъни аларның биләмәләре бик зур булгандар. Һәм ултырак тормыш менән яшәй башлаганда аларның территориялы нык кына кыскарткандар һәм әлеге вакытта алар тулыгынса әйтергә кирәк яңа авыл районында яшәйләр. Минем нәсел агачым башына булай. Беренче буын Юлай Хужа була. Ул Иске Уртавыл авылында дөньяга килгән. Юлай Хужа Ибраһимга гомер биргән. Ибраһим Яңа Уртавылда яшәгән. Ибраһим Габдурахманга гомер биргән. А Габдурахман минем корт көтүгә Мулакайга биргән. Бишенче буын була безнең әбей бабайларыбыз. Илгиз белән Хафиза. Аларның улы минем әтием Линар һәм аның кызлары без. Азалия апа белән мин Галия. Сез дә нәсел агачыгызны белегез, әби бабайларны хөрмәт итегез. Бүген һүзем Уран хакында. Уран Менделеев таблицаһының 92-нче элементы. Уран руда, нык радиоактив, тик файдалы мәгъдән. Уран Кояш системаһы планетаһы. Тик бүген мин был урандар хакында түгел, ә Уран ыруы тураһында һөйләйм. Уран борынгы башкорт ыруы, сыгышы Дәшти Кыпсак далаларынан. 16-нчы буатта урандар Ирәкте ыруы башкорты Исенхан итәкләгән Төньяк Көнбайыш башкортларына килеп кушыла. Башта улар Мияз буйдарын үз итә, азак Кама һәм Бүвәй ярдарын төяк итә. Әле Уран ыруы башкортлары Башкортостандың Яңавыл районында яшәй. Элек уран ердәре зур булган тидер, тик колонизация осырында тартып алып беткәндәр. Уран старшиналары Асаба ердәрен хаклап калу өчен Мәскәү, Санкт-Петербург юлдарын тапаган. Шуларның береһе Карман Бикбов. Каһарман старшина 1694 елда Асаба ердәрен бирмәс өчен прошение менән Мәскәү князена барган. 1704-1711 елгы башкорт ихтилалы башында ла ул торган. Әле Яңавыл районында уның исемен йөрөткән авыл бар, Карман авылы. Каһарман старшинаның улы Юзи Карманов та арзаклы кеше булган. Ул да атаһының юлын дәвам итә. Башкорт ердәрен уңга-һулга таратмауды һорап, аркадашы Тимур Мутин менән Санкт-Петербургка тиклем барып итә. Уран волосы башлыгы Айсуак Ямагылов та Кама аръягындагы ердәрен Камбарка заводына бирмәт өчен көрәшкән. Үзенең был ердәргә хуҗа булуын рәсми документ менән раҫлаган. Уран башкортлары ердәрен талап тартып алуга каршы булган. Шуңа ла Салаваттың гаскәренә кушылып, азатлык өчен көрәшкән. Тагы Шәмси Абзанов менән горурлана урандар. Ул Башкорт дәүләт университетының тәүге ректоры булган. Бына шундай дан халык булган урандар.
Менә безнең кебек булганнар инде ул урам башкортлары, чөнки без бит күчмә башкорт түгел. Без килеп утырганнар да җир эшкәртеп, үзләренә мал-туар оештырып, кортчылык белән шөгыльләнеп яшәгәннәр. Менә үз диалектыбыз, үз телебез бар. Шуңа күрә үз ягын бик яраткан мин урам башкортларының бер представителе дип үземне атай алам. Уран ырыу башкортларынан билдәле шәхестәр сыккан. Танылган йырсы Радик Гәрәев турында һөйләйбез. Кайда гына сыгыш яһамаган, ниндәй генә илдәрдә булмаган. Радик Гәрәев уран ырыу башкорты. РСФСРның һәм Башкортостандың халык артисы. Опера, эстрада һәм халык йырдарын бердәй оста башкарган. Уны Башкортостандың алтын тавышы дип йөрткәннәр. 4 яшеннән Мөслим Гамаев йырдарын тыңлап үскән. Азак 2 бөек йырсы дуслаша, бергәләп иҗат итә. Радик Гәрәев 1983 елда Сочила Кызыл кәнәфер халыкара конкурсында гран-при яулай. Уралым башкорт халык йырын башкарып, барыһын таң калдыра. Сочи калаһының филармонияһы, илдең башка театрдары яшь йырсыны үзләренә эшкә сакыра. Хатта Американан сакыру кагыды ала. Илдең иң билдәле композиторлары уга йырдар яза. Тик Радик Гәрәев башкорт сәнгатенә тогры кала. Гомеренең һуңгы көненә тиклем Башкорт дәүләт опера һәм балет театрында эшләй. Хәерле сәгатьтә, кызлар һәм егетләр. Сәлам, достар. Вы понимаете башкирский? Да. Ну, значит, сегодня будем учиться разговаривать на башкирском языке. Так ведь? Да. Как вы думаете, салям как переводится? Вот. Так вот, давайте сейчас скажем друг другу привет. 1, 2, 3. Салям! Мен квартираны белән килдем, шәҗәрәне сөйләргә. Үземне шәҗәрәне беләм, Салих Ян, аның баласы Габсәлам, аның баласы Захид, потом Зикаф. Зикафның 8 улы бар. Безнең башта берәр генә кешеләр булганнар бит инде. Соңыннан нәсел агачыбыз үскәннән үсә инде, 8 малай булгач. Шулай итеп, нәселебез агачыбыз киңәйгәннән киңәя. Ике ул үстердек, Илмир, Ленар. Менә оногыбыз берсемендә. Улыбызның олысы фермер булып эшләй авылыбызда, маллар карай, үзенең фермалары бар, техникалары бар, ашлыклар чәчә. Менә семьялар белән булышабыз, менә малайлары бик булышалар инде. Шулай авылда яшәйбез, үзебез корт карайбыз, чын авыл тормышы белән кайнап яшәйбез инде. Барда тырышлар, бүтән нәселебез белән шундый эшчәннәр, менә балаларның бәләкәй генә дип тормыйлар, бүтән эшкә дә аларга чаклы шулай эшләйләр инде, тырышлар балалар, Аллага шөкер. Урандардан колагына аю басмаган. Кем дә алма музыкаль яктан һәләтлеләр. Хәзер зирәклеккә һанап караек. Кем иң күп Нуртин йыеп, Уран зирәге исеменә лайык булыр икән? Караек. А вы знаете вообще, к какому роду вы относитесь? А ты сам знаешь свой род? Конечно, знаю. Я отношусь к башкирскому роду Катай. Эти катайцы, катайцы, не китайцы, не путайте. Катайцы обитают в Белорецком районе. Белорецкий район, горный район, красивый район, наверное, знаете. И вот там живет моя бабушка, и поэтому я отношусь к этому племени. Кстати, знаете, да, как называется ваше племя? Уран. Правила нашей игры просты. Эта игра назначена на зрительную память, то есть вы должны посмотреть. Должны запомнить этот знак. Потом мы убираем листочек, и вы должны нарисовать. Кто быстрее, тот получает Нуртин, как мы и говорили. У героя Хомай. Хомай? Какие волосы? Зеленый. Правильно. А что не хватает еще у Хомай? Крыльев. Правильно. Вот. Это у нас Хомай. Бүген кортлар турында сөйләделәр, башкорт атлары турында, курай турында сөйләделәр. Әйбәт булды.
Мне очень понравилось мероприятие. До этого я не знала, к какому роду я отношусь, но теперь я знаю, что я отношусь к башкирскому роду Уран. Спасибо большое телеканалу Тамыр за такой познавательный сериал, и за участие я получила такие подарки. Шулай итеп, иң күп Нуртинде Артем Тимиргалеев ейді. Уны Уран зирәге исеме алуы менән котлайбыз. Тик Артем туган телен белмәй. Зирәк егет үз фикерен русса еткерде. Мне очень понравился ваш мультфильм, он очень крутой, и я очень рад, что я стал счастливчиком и умником уранского рода. Все герои в Нурбустане хорошие, но больше всего мне нравится Хумай, она самая красивая. Курай, я баулан түгелих нур, улысынлап та йөрәк йылғанан, кояш яктыһынан, йондоз нурынан хасил булган. Гаилә тамыры, фотосессия. Ай-һай купшы икән урандар. Калай матур гаиләләр йыелган. Біз Янаул районы, Кисақайын ауылы, Рашитовла гаиләсе. Біз Уран урыннан малайға мәктәптән задание бирделәр, шәҗәрә эшләргә тип. Мин дә ул мигә кызыгып китеп, шушы менә шәҗәрәне эшләргә булдык. 5 поколениегә пока әле беләбез, шуңа балаларга күрсәтеп, өйрәтеп, дальнейшем тагын улы агачлар, ниләр, веткалар, чтобы не булсын, күп белсеннәр, шушы нине дәвам итәргә. Ул булган зур ковер формасында, аны киткәннәр институтка. Институтка әни изләп баргач, Зүрәнкәй сөйләгәннән соң, аңа копиясын гына биргәннәр. Бик зур булган ул. Монда барысы да кермәде, монда безнең 2 нәсел генә инде, менә безнең фамилия. Ул ковер бар ул бездә, менә кайсылар фамилиядә белмәем кемдә, Илә Ахмадиевлар, Илә Рахматкуловлар внукларында. Дуслар, әйдәгез уйнап алайык. Уран ыруы хакында нимә исегездә калды? Хәзер тикшерәбез. Игътибар. Уран ыруы кайсы планетада яшәй? Уран планетаһы, Ер планетаһы, Марс планетаһы. Дөрес җавап Ер планетаһы. Уран ыруының билдәле шәхесе Фәйзи Гаскәров, Радик Гәрәев, Мостай Кәрим. Дөрес җавап Радик Гәрәев. Кайсы тамга уран ыруыныкы? Сүкеш, дуга, ыргак. Дөрес җавап Сүкеш. Ярай, миңа кайтырга вакыт. Остом! Тай болот һәм куй болот, ике елга вачым